Сәлем достар! Сіздің қаршығызда мен Мишка Рахмаев. Яйыл өтіп кетті, ақыш дауам ете. Білігізше қыш күні айылар еқылый. Ә біздің резидентларының тұрмышында еқі нені орынны яулап тұра. Бүгін шының қақта. Кеттік. Кет парадыбыздың көңілсіз өліші келіп жетті. Ең аз тауыз жеуші клип білән сау болашағыз. Tağınca yılıştık, ni haldəsiz. Əbi babay deyib yügürə, anıq şıqlar. Bizi dəli xamanı sizgə, nəni qızlar. Sizin üçün dua qılamın günü sayın. Selametlik kına bir şirip Xudayım. Dünyada yok sizden kadirli muğayım. Yaşırak güreşip dururğa tabir jayım. Өткен аптада біздің хит парадқа премьера болып аяқ басқан Мирхат Гайсин 4 яшыннан жыр мұңға ғашық. Бұл мәхәббәт аңа гармоншы әтисінен күшкен. Шулай ук Мирхат театр белән тыгыз бәйләнештә. Ул театр училищесын тамамлап, Кәрим Тинчурин театрында актер булып эшләгән. Мирхат бик актив тормыш белән яши. Чыгышлар, концертлар тормышының зур өлешен алып тора. Шуңа күрә безнең резидент төгәл режим саклый алмый. Мирхат Гайсин өчен тавыш бирәбез дисәгез, тавыш дип башлап аның кодын 1320 номерына язып җибәрегез. Әйдәгез. İslerime düşerli haman şul bəxtli bizinin yaşaqlar. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi var ikimiz. Düşlerime yine koşak göre, bizi tuttan suyuluruz. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır
Cevap vermeyen tağını kırgan Gözlerine sineye karasa Yıllar uzay, ömür keyler uzay Hazır yine var keves Düşlerime yine koy şakire Biz utıktan sıyırırız Yıllar uzay, ömür keyler uzay Hazır yine var keves Düşlerime yine koy şakire Biz utıktan sıyırırız Düşlerime yine koy şakire Biz utıktan sıyırırız Biz utıktan sıyırırız Камалияға барыбір нишеле ятырға. Аңа иң мөһиме соңрак уянырга. Җырчы 8-дә 9-да уянса, үзен яхшы хис итә. Ә инде 6-да торырга туры килсә, көне буе йокымсырап йөри. Актив булу өчен аңа 8 сәгать йокларга кирәк. Әмма Камалия тәүлегенә 3-4 сәгать кенә йоклап ала. Сәбәбе уку белән эш. Камалия өчен тавыш бирергә онытмагыз яна. Bu bit bizning so'nggi uchrashuv Mahabbat hamon bor ali Bik yiroqda yongan yulduz kabi Yuragimda mangu qol ali Bik yiroqda yongan yulduz kabi Yuragimda mangu qol ali Bu bit bizning so'nggi uchrashuv Aytilgan so'z bari yordisi Türlab yongan uşaq yolqininan Sünmi qolgan so'nggi shotqisi Türlab yongan uşaq yolqininan Sünmi qolgan so'nggi shotqisi Bu bit bizning uchrashuv so'nggi Mahabbat hamon bor ali Bik yiroqda yongan yulduz kabi Yuragimda qol ali Bu bit bizning so'nggi uchrashuv Bu yoshlikning go'zal yozmishi Birsin suygan sof yurakning Şarasızdan ketib borishi Birsin suygan sof yurakning Şarasızdan ketib borishi
башы. Венера күпикларга яратмый. Аның уйлавынча, йокы вакытны әрәм итү. Кешеләргә 7-8 сәгать йокы кирәксә, Венерага 4-5 сәгатьтә җитә. Венераның коды 017. Шушы код белән 1320 номерына тавыш дип башлап SMS хәбәр җибәрергә кирәк. Шулай ук ВКонтакте официаль трекибебездә тавышлар бирә аласыз. Яме? Тыптынгына аққарларға басып бәйрәм килә безнең иләргә. Яңа шатлык бәхет алып килсен, атлык дуслар яңа үрләргә. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шапкылары, шынга ашсын безнең теләкләр. Җем-җем килә шыршыдагы утлары, күңелләрдә могҗиза көтә. Дус туганнар җыелганнар бергә, күптән көткән яңа ел җитә. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шапкылары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шапкылары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бу елның да узарсың кише, атар таңнан туар иртәләр. Бәллүр бакалларны күтәрик тә, шын күңелдән телик теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шапкылары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шапкылары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр. Сүнмәсен өмет шапкылары, шынга ашсын безнең теләкләр. Сүнмәсен өмет шапкылары, шынга ашсын безнең теләкләр. Шынга ашсын безнең теләкләр. Илүзә Зарипова көн уртасына кадәр йоклаган кешеләрне аңламый. Ул үзе гел иртә һәм гел җиңел тора. Иртә торган кеше бар нәрсәне өлгерә диләр. Димәк, безнең Илүзә дә бар нәрсәгә өлгер. Илүзәгә тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 018 коды белән күп итеп SMS-лар юллагыз. Яме?
сәғәте сыман оған, ташқан елғалардай ошыға. Тотым болмай күннер еллар үрә, сизелемейше ғүмір ағыла. Изгіліктер қылып ұзатықла, рахмет тулы болған күннәріне. Қадірлерін білік минутларынан, бисмилла деп башлар теләрне. Күткәннәргә вакыт озак кебек, ашыкканга вакыт җитмәстәй. Мәңгелеккә түгел безнең йөрәк, яшибез җирдән китмәстәй. Изгелекләр кылып озатыгла, рәхмәт тулы булган күннәрне. Кадерләрен белик минутларынан, бисмилла дип башлар теләрне. Unutмыкчы якын кешеләрне, иң газиз әтиәниләрне. Вакыт табыйк дуслар күрер өчен, туып үскән изге җирләрне. Изгелекләр кылып озатыгла, рәхмәт тулы булган күннәрне. Кадерләрен белик минутларынан, бисмилла дип башлар теләрне. Кадерләрен белик минутларынан, бисмилла дип башлар. Марина Карпова өчен йокы бик мөһим нәрсә. Көненә 8 сәгать йокламаса, бер эш тә кулыннан килми. Күптән түгел җырчы очрашуга йоклап калган. Сәбәбе соң йокларга ятуда. Марина Карпованың коды 011. Тавыш дип башлап, 1320 номерына шушы коды белән SMS хәбәрләр юлагыз.
seni Әйтмейше қала алмайым Бәхетнің ал сұлтанларын Қойынымда қарашылайым Ол мені қойнар құшаққа Назларыны бөлек Итер yüzінің бір жылысын Қойынымда тоям Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Жырлар жырлайым қанатланып Шын мәхәббәт турында Қошылып сайрай қошыларда Біздің барар юлларда Ол мені қойнар құшаққа Назларыны бөлек Итер yüzінің бір жылысын Қойынымда тоям Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Утылар шәшіп янған жүрек Ялқынларын жуймасын Ғашық болған жүрек сені Яратудан қимасын Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Сені, сені, сені гіне Яқын көре жүрегім Сенің барлықны жиғанда Неге әлік білмәдім Хит парадыбызның игезекләре якы тормышта мөһим нәрсәләрнең берсе диләр. Ләкин гастрольләр аркасында егетләр еш кына йокларын туйдыра алмыйлар. Кыен булса да, Алмаз белән Айдар иртә ятып, иртә торырга тырышалар һәм безгә дә шулай ук эшләргә тәкъдим итәләр. Хит парадыбызның талантлы игезекләре өчен тавыш бирергә онытмагыз. Бер бирелгән гомер кабатланмый үткәннәргә кайту бар микән? Яшьлекләрне өзелеп сагынсак та бер сагыну үзе зар икән. Аккан сулар кебек гомер уза артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә юк шуланың кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә юк шуланың кайтыр юллары. Яныбызда дуслар булган чакта куйган өметләрне аклыйбыз. Бу катлаулы тормыш юлларында абынсак та алга атлыйбыз. Аккан сулар кебек гомер уза артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә юк шуланың кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә юк шуланың кайтыр юллары.
Ничегine yıllar uzıp barsa yaşligimiz kala күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, сак мәхәббәт балкып торсын тормышы күгендә. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Зыгран Осипов йокларга бик ярата. Һәм гомумән йокларга яратмаган кешеләр юктыр дип саный. Аңа көнне яхшы итеп үткәрер өчен 8 сәгать йокы кирәк. Зыграның җыры өчен тавышларыгызны юлларга онытмагыз, яме. Бу атаның лидерлары арасында 3нче урынны яулаучы клип. Игътибар экраннарга. Şişek atkaş balan, kümülge şikilge yalan. Ak şişek atkaş balan, kümülge şikilge yalan. Yaşırık yaştime izken jiller mine siganem kile dese. Yaşırık yaştime izken jiller mine siganem kile dese. Ayıp gelinde sağındım ben seni. Alıp gelmeyin atağın, sandıgaş tavuşların. Alıp gelmeyin atağın, sandıgaş tavuşların. Məxəbətinin sapının jilərgə xasın, alıb kilmeyin atağın. Məxəbətinin sapının jilərgə xasın, alıb kilmeyin atağın. Gil, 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 gilirkəm kilini də. Gil, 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 gilirkəm kilini də. Gilirkəm kilini yılmayıb kilində sağındım bağrım seni. Gelirkem gelindi yılmayıp gelindi sandım bağrım seni. Sağındım bağrım seni, sağındım bağrım seni. Лариса Басырова йокларга бик ярата. 7 сәгать йокласа, көне буе бик актив йөри ала. Лариса Басырова өчен тавыш бирергә теләсәгез,
1320 номерына тавыш дип башлап 014 кодын язып җибәрегез. Бераз тавышлар җитми калып, икенче урынны яулаучы клип. Сине уйлыйм, сине назлыйм, син дип яшим дөньяда. Син дип кенә яшәүләрне телим шуны сиңа да. Син дип кенә яшәүләрне телим шуны сиңа да. Син өнемдә, син төшемдә, син дип яшим һәр көнне. Син дип яшәвем көчәйтә күңелдәге дәрдемне. Син дип яшим тормышымда, син дип яшим хыялда. Ходай биргән насип ярым, сиңа тиң юк җиһанда. Таңда балкыган кояштай, тик син генә күңелдә. Ясын иде бәгырьгәем, син дип яшәү гомергә. Син дип кенә яшәүләрне телим шуны сиңа да. Телим шуны сиңа да. Миләүшә Күзеле эш көннәрендә 7-8 сәгать йокласа, ял көннәрендә үзенә күбрәк йокларга рөхсәт итә. Әмма үзеңне яхшы итеп хис итәсең килсә, ял көнендә дә артык йокларга ярамый дип кисәтте. Яшь башкаручыбыз гомумән йокларга ярата. Ләкин еш кына төрле сәбәпләр аркасында йокысын туйдыра алмый. Миләүшәнең клибы өчен тавышларыгызны юллагыз, яме. 1320 номеры тавыш 015 коды. Бу атнаның лидеры. Котлыйбыз!
Сусауларны басар үшін түшәм шишмә буена. Битләремне чылатамын салкын шишмә суына. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Тау-ташларның арасыннан ул үзенә юл таба. Тирә-якны ямгә төреп, челтерәп шишмә ага. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Шишмә суы җанга шифа, шишмә суы саф көмеш. Күп чибәрләр арасында бар бит ул безгә тиеш. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Кой шишмәнең шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Яңгырдан соң чыккан кояш кебек хит парадтан бер резидент төшеп калганнан соң яңа резидент премьера булып килә. Әйдәгез әле бу атнаның премьерасы белән танышабыз. Туганны бергә җыеп, бәйрәм итә торган көн. Нинди бәйрәм диясезме?
Бу атаның нәтиҗәләрен игълан иттек. Демәк, саублашырга да вакыт килеп җитте. Безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хит парадыбызның резидентлары өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Шулай ук сез ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирә аласыз. Актив булыгыз, яме. Шушы минутта мин, Мишка Рахмаев, сезнең белән сау булашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен Supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.